фамилия. Бу «Әйдә киттек» проектының чираттагы чыгарылышы. Без Әлмәт шәһәрендә. Бу нокта Саулык паркы. Ул 2018 елда ремонтлап ачылган. Балалар һәм үзәк хастаханәсе янында булудан монда тыныч ял итү урыны дип санала. Монда дәвалаучылар үзләренең туганнары белән ял итеп үзара сөйләшә алалар. 2018 елга кадәр монда бомжлар, исерекләр йөргән. Шуңа күрә без монда килергә курка идек. Ә хәзер монда бик матур. Монда балалар площадкасы, тренажерлар, атынгычлар бар. Без хәзер Саулык паркындагы планетарийда. Хәзер безгә бөтенесен сөйлиләр. 2018 елның 23 сентябрендә Әлмәттә сфера дип аталган цифрлы планетарий ачылды. Монда уен зонасы, Кояш системасы экспозициясе һәм табигать, космос турында фильм-мультфильмнар күрсәтелә торган кинотеатр бар. Кинозалда тамашачы үзен фильм эчендә кебек хис итә, чөнки проекторлардан рәсемнәр гөмбәзгә чыга. Шуңа күрә кеше күрә алырдай бөтен зоналарда эшкә җиңелә һәм тулысынча фильм эченә кирип киткәндәй кебек була. Сәлам дуслар, минем исемем Львина. Мин Камелия. Без Ризадин Фәхреддин исемендәге 1-нче татар гимназиясендә укыйбыз. Һәм сезгә Әлмәт шәһәренең экскурсия оештырабыз. Билгеле, Әлмәт шәһәре ул Россиянең велосипедлар башкаласы. Монда велосипедлар юллары озынлыгы 100 километрдан да артык. Бәлки бөтен кешенең дә велосипеды бардыр. Хәтта безнең Тукай да Шүрәле белән велосипедта йөри. Кадерле дуслар, хәзерге вакытта без Әлмәтнең Гопкади районында, Гопкади крайында торабыз. Нигә без монда килдек? Без монда мураллар карарга килдек. Минем артымда һәм минем алдымда мураллар ясалган. Бу муралларда нәрсә төшкән? Минем алдымда бик якты, кызгылт, саргылт төстәге мурал, анда балалар кояш баюын карыйлар. Минем артымда бик зәңгәр су төстәге мурал, анда бер пар айлы төндә балык тота. Гомумән, безнең Әлмәттә стрит-арт направлениесе көннән-көн үсә һәм камилләшә. Алар шул кадәр күп, даже экскурсиялар оештырыла. Мөмкинлек булса, без сезгә Ризадин Фәхреддин муралын да күрсәтербез. Без беләбез, татар алфавитында үзенең 5 хәрефе бар. Алар Ә, Ү, Ö, Ж һәм Х хәрефләре. Безнең Әлмәт шәһәрендә Төзүчеләр проспектында алар биналарда урнаштырылган һәм без сезгә Ә хәрефе турында бераз информацияны бирәбез. Рәссам Рөстәм Сәлимгәрәев баласы туганнан соң кешедәге үзгәрешләр сурәтли. Дуслар, без хәзер Аэронавт клубына килдек һәм монда бик күп төрле түгәрәкләр бар. Миңа калса, иң кызыклысы бу гончарное дело. Татарча инде ул чүлмәкчелек дип аталадыр. Әйдәгез, мин сезгә хәзер ничек эшләгәнен күрсәтәм. Да, ну поднимите. Не боюсь. Не бойся, давай, ничего. И двумя большими пальцами начинаем так входить внутрь. Тихонечку начинаю подниматься наверх, потом наверху они встречаются и начинаем, только не торопись, ладно? Замечательно. Дуслар, мин менә шундый пиалка ясадым. Дөресен генә әйткәндә, бу эш миңа башта җитди һәм авыр тоела иде, ләкин чынлыкта ул бик җиңел, рәхәт һәм тынычландыра торган булып чыкты.
Дуслар, шуның белән безнең әйдә киттек проектының чираттагы чыгарылышы тәмам. Күрдегез инде бу чыгарылышны безнең Әлмәттәге Татмедиа Junior мәктәбе укучылары үзләре әзерләде. Урыннарны да алар үзләре сайлады, сөйләде, күрсәтте. Мин үзем өчен дә шундый күп яңа урыннар ачтым. Искиткеч Әлмәткә ничә тапкыр килсәң дә, матур урыннар бетмәс мөгаен. Шуңа күрә килегез, карагыз, танышыгыз. Шуның белән шул, сау булыгыз дуслар. Пока-пока.